Икенче бүлек. Аксак Тимернең Туктамыш хан белән урыш башлап хур булганы. Алмаз Миргаязов укый. Пир Галәддин кайтканда Идегәйнең җавабын Туктамышка әйткәндә, Туктамыштай олы хан урдасына яр салды. Ул да атланды каладан, бу да атланды каладан, 9 батыр агасы Мөйтәннән туган Кыпчак би, Исәнтәй улы Хөдәйбирде би, Кара Хуҗа Аргын би, Камалның улы Киң Җамбай, Яңгурадай йорт бие, Илтәрәстәй ил бие, Алаңгасар Алман би, Айбалталы Дөрмән би, Байназардай диван би, Кинегесле Кәрим би, Уймавыттан Үмәр би, Тарлавыктан Төмән би, 1000 башыннан 100 башы, 100 башыннан 10 башы, Иравылдан Иравыл, Сыргавылдан Сыргавыл, Ясавылдан Ясавыл, бар да атланды каладан. Алпан тилпән атлаган, заты Шыңгыз ни ир бар да атланды сарайдан. Ат менгәндә калмады, тай менгәндә калмады, Коңалтак киеп күнитек, Жайдак менгән Сибайның, җәяүләп төшкән явырның исәбе саны булмады. Шыңгыздан килгән кара туны күтәреп, шируын әйдәп атланып, кара туп сирәп, гөрс итеп, Азамат ир Туктамыш каладан чыгып туктады. Әмир Бырлас Шах Тимер Туктамышның хәлен күргәндә хәйләгә талып уй кылды. Уй кылганда бу диде: Идегәй турып китте инде. Иленнән кайта килгәнче мин дә аны көтмәем. Эшемне күреп калыйм. Туктамыштай Тукал хан Иделдән кубып килгәндә җаектан кубып барыйм. Кизәгемне биргәнче кизәнеп сугып калыйм. Йорт казнасын алыйм. Идегәй кайтып килгәндә аны уртакчы итмәем. Аның да Идел йортына мин баш булып алайым. Аны әйтеп Шах Тимер аламанын торгызды. Уң кул бие ир каплан аны уңнан торгызып, сул кул бие кыйгырчык аны сулдан торгызып, алдына филләр тездереп, теше кайраулы ак филне төшәр юлга куйдырып, өстенә чакыр кырдырып, эченә үзен кундырып, җаектан алып Иделгә як кырынын торгызып, ул да килеп туктады. Ике ширу кара яу ике яктан бер килеп, кылдай мәйдан тартылды. Бер авык мәйдан тын булды. Шах Тимердән бер батыр, уң кул бие ир каплан, кигәне көмеш ак савыт, көн ярыктай балк итеп, 9 батман, 9 теш туң чукмарын кулга элеп, ат сикертеп уртага мәйдан тотып туктады. Туктамыш хан ягыннан карагай буе ат менеп, 1000 чукышле тимер тун биген биккә тарттырып, күгән салып каптырып, 80 сөям сөңгене селтәмәстән кулга алып, Мөйтәннән туган Кыпчак бишыга куйды, гөрс итеп. Каршыга килеп бер торды. Карагай буе сөңгесен ир капланга бер ырды. Ырганы кар итмәде. 80 сөям сөңгесе ак савыттан үтмәде. Үтеп тәнгә җитмәде. Аван икән ир каплан, кармак булып кайышып, 100 бармагы майышып, Кыпчак бигә йылышып, туң чукмарын бер ырды. 80 сөям сөңгене сындырып күккә кыйратты. 1000 чукышлы тимер тун чукмар төшеп шаңк итте. 9 батман, 9 теш, 9 җирдән батканда, ат саурысы селкенеп, жан сөяген тартканда селкенмәде Кыпчак би. Килеп җитеп ир каплан 100 якасын бер тотты, 100 илмәген бер тартты, карагай буе кыла аты айылдан айкалды. Бурадайын чайкалды, буралып утырып атына чайкалмакчы Кыпчак би. Утыра биреп арсайып, калканы кулда калкайып,
ир капланга бер җитеп, иңсәсеннән бер тотты. Как сөяген кайырып, куйдай итеп майырып, ил капланны өйереп, Туктамыш хан кашына саугатка алып китерде. Анда әйтте Кыпчак бей: «Йортым Идел йорт икән. Үзем Кыпчак бей икән. Йортым яудан чаптырмам, Шах Тимергә баш ырмам. Батыры булса ир каплан, бакыртып йыгып артыннан башы белән китердем. Фәрман синең, ханиям». Азамат ир Туктамыш анда торып аны әйтте: «Салкын казан, суык су, ир йөрәге басылсын. Суырып алып йөрәген суык суга баса бир. Үпкәсе калкып үсмәсен, өстенә таш сала бир». Ир капланны үтереп, карагай буе ат менеп, 80 сөям сөңгене селтәмәстән кулга алып, Мөйтәннән туган Кыпчак бей янә чыкты гөрс итеп. Иртәдән тоткан майданын кичкә шайын бирмәде. 12 сөңге сындырды, 16 балта кайырды. Ир капланнан күп өстен 39 пәлванны кайсын алып иңсәдән, кайсын алып якадан, бакыртып йыгып атыннан, башы белән күтәреп, Туктамыш хан каршына илтә бирде саугатка. Теше кайраулы ак филдә төшмәенчә утырган Шах Тимердәй әмирнең башына дөнья тар булды. Күрә-күрә кур булды, ике күзе кан булды. Хайран җиргә дан итеп, хан урдасы кырдырып, Азамат ир Туктамыш ал каршында торганда, 15 чура арталмас, 12 атан тарталмас, Чыңгыздан калган карату аны уңнан бастырып, салкын казан, суык су аны сулдан астырып, думбак салып урганда, 39 пәлванны бер Кыпчак бий кырганда, тустагандай тулы күз Туктамыштай Чыңгыз зат калкая биреп көлгәндә, кизәк көткән ирләре кизәнми чук торганда, Әмир Бырлас Шах Тимер иренен тешләп күк булды. Туктамышның бер ире 40 иремә тиң икән. Как башымны күк үрді. Туфрагым тарткан җир икән, ни шомлыгым булды, дип иманын әйтеп утырды. Утырганы шул төсле. Бер утырды, бер торды. Күн кызарып батканда, ай агарып чыкканда, Әмир Бырлас Шах Тимер кайтып кунды кунышка. Кунып, тәгам капмады. Уңына тұрып әйләнде, сулына тұрып әйләнде, башыннан уйы китмәде. Бірде йокы татмады. Таң агарып атканда, күн күгәреп чыкканда, шәһәре сарай астында, айдаланың башында сансыз татар кара яу. Хан урдасы кырылып, кылдай мәйдан тартылып, 10 мең казан аш салып, 10 мең төтен ут ягып, хай-ху тагын башланды. 15 чура арталмас, 12 атам тарталмас, Чыңгыздан калган карату, аны уңнан бастырып, салкын казан, суык су, аны сулдан астырып, алтын башлы чаң кубыз, саз сырнайын чыңгытып, күн дәвылбас түйдіріп, дум-думбағын ырдырып, заты Чыңгыз Туктамыш анда тәхет кырдырып, калкая биреп утырды. Әмир Бырлас Шах Тимер ак филенә менгәндә, кыргын явын тургызып, каршыдан турып килгәндә, күңеле үскән Кыпчак бей карагай буе ат менеп, тагын килеп мәйданга чыга куйды гөрс итеп. Әмир Бырлас Шах Тимер «Мәйданым тоткан кем калды?» дип, уңына турып бер бакты, сулына турып бер бакты, йөзе сүнеп каралган, аламанын күргәндә, калтырап иман укыган муллаларын күргәндә, эче янып ут булды. Тышы катып боз булды. Анда турып моны әйтте:
Самаркандтай шәһәргә сырлап мәчет салдырдым. Бухарадай шәһәргә бурлап мәчет салдырдым. 70 ханны үтердем, 70 йортны яндырдым. 70 җитеп килгәндә яурдан яурым калмады. Яу башлар ирем калмады. Йөрәгенә сыймаган саф азамат батыр ирләрем салкын казан эчендә. Йөрәге судан шишенде. Туктамыш чапса, кем калды? Ни шумлыкка тардым. Аны әйтеп Шах Тимер күмердәй кара киселде. Идегәй достаны аудио китабы Миллиард татар редакциясе һәм Китап радиосы уртак проекты. Татмедиа агентлыгы һәм акционер җәмгыяте ярдәме белән эшләнде.